Сурат бармы синең? Алтын калемде мен быйыл беренче генә тапкыр катнашам. Әмма инде бу журналистикадагы беренче адымнарым дип әйтә алмыйм. 6 сыйныфтан башлап мин журналистика белән кызыксына башладым. Һәм инде беренче язмаларым Көмеш кыңгырау газетасында басылып барды. Кызыбызның уңышларына нык шатланабыз. Ул безнең бик тырыш бала. Гаиләдә дә безнең бик ярдәмчебез. Балалар сеңелкәшләрен дә карый ул. Укуын да үрнәк билгеләргә генә укый, мәктәптә дә һәм өйдә дә безгә бик булыша. Без аның шундый конкурсларда катнашканына шатланабыз. Аның белән горурланабыз. Һәр яклап аны бу эшләрендә булышырга тырышабыз. Бу ярышта урын алуына инде 99% инде ышанган идем. Чөнки монара хәтле булган конкурсларда ул гел уңышка ирешеп килде. Беренче, икенче урыннар алып килде. Һәм дә инде бу аның стихиясе кебек инде. Әйтим инде. Шул аның стихиясе булганга мин инде мәйтәм, монда урынсыз кайтмаячак инде кызым дип. Бусында шундый ышаныч бар иде инде. Һәм дә инде үзенең аклады инде ул моны. Мин иң бәхетле кызларның берсе дип саныйм. Ни өчен дигәндә, чөнки менә минем эш дәвремдә һәр вакыт шундый сәләтле, белемле балалар очрап тора. Менә шуларның берсе Фирүзә Ибраһимова. Фирүзә Ибраһимова ул башкалардан аерылып тора дип әйтсәк, бик дөрес булыр. Ни өчен дигәндә, иң беренче чиратта ул чын мәгънәсендә үзенең туган телен, татар телен яраткан кеше. Ни өчен дип әйтәм, менә еш кына без инде балаларның русча сөйләшкәннәрен ишетергә туры килә, татар балаларының да. Менә Фирүзә ул мондый эшкә гомерендә дә бармый. Ул русча сөйләшми. Ул бик иҗади, бик талантлы, бик күп белергә омтыла, бик күп китаплар укый. Менә ул җәйге каникулда да әллә никадәр китап укый. Тарының күпчелек өлеше остазларымнан торадыр мөгаен. Иң беренче журналистика иленә Лилия Фәттахова алып керсә, минем татар теле һәм әдәбият укытучылары белән 8нче класста миндә шөгыльләнсә, аннан Кадрия Куян кызы белән без төрле бәйгеләрдә укшап, җиңүләр яуладык. Анарга мин хөрмәтләремне җиткерәм. Беркайчан да мине үземне генә калдырмады, һәрвакыт миңа таяныч, терәк булды. Һәм без һәрвакыт бергә булдык, ул миңа беркайчан да моңаерга ирек бирмәде. Һәм мин моның өчен барлык остазларыма да рәхмәтле, Лилия апага, Ләйсән апага, Кадрия апага һәм инде фестиваль дәвамында безнең остазыбыз булган Рәмис Латыйповка да шулай ук олы рәхмәтләремне җиткерәм.